Интернационалистлар урамында яшәүче Ирек Алишев йорты датчик куелачак ветераннар исемлегендә беренче адрес. Бөек Ватан сугышында катнашкан Ирек агага югалтуларны күп күрергә туры килә. Янгын турында да ишетеп кенә белми ул. Кычытканлы авылындагы нигезен 2 тапкыр ут ялкыны камап ала. Безгә карата инде бу аеруча бер игътибарлыкны күрсәтә инде. Мин аны үзем эзләп йөргән булмаса иде инде миңа куегыз әле дип. Менә Kildiler 5 minut içinde kuydular, instruksiyasını verdiler. Bulay indi bu signalın tınağaç, dürüsten de bu katığına yıkıva geçsen de signalını yakşı güçlü verir. Сембер урамында яшәүче Рәхим Шәйхетдинов та Бөек Ватан сугышының тере шаһиты. Тик белгечләр килгәндә ветеран хастаханәдә авырып ята булып чыкты. 9 май бәйрәменнән соң 93 яшен тутырачак өлкән кеше кызы гаиләсендә яши. Кышын күршеләренең йортындагы янгынны үз күзләре белән күргән Гүзәлия ханым шатлыгын яшерә алмады. Ут күздән бөтенебезне сакласын, утны пожардан идән беркемгә дә күрсәтмәсен, андый кайгы хәсрәт Раббым. Ул исән сау банистан чыккач, без аны аңлатабыз, күрсәтәбез Раббым. Минем бар теләгем шушы ветераннар санаулы калды Раббым бер Аллам. Исән булсыннар һәр барчасы. Бөек җиңү көне алдыннан өлкәннәр йортларына автоном датчиклар кую инициаторлары, күзәтчелек эшчәнлеге район ара, социаль яклау бүлекләре һәм ВДПО. Установлено более 4. 4 гаиләгә шундый җайланма куелды. Барлыгы 30 датчик урнаштыру каралган. Моннан тыш Нурлат районы башкарма комитеты 200дән артык янгын чыгу сигналын җиткерүче җайланма юнәтте. Аларны 70 яшьтән узган өлкәннәр, инвалидлар, күп балалы гаиләләр яшәгән йортларга кую планлаштырыла. Янгын чыккан очракта сигнал бирүче җайланмалар 2017 елда 40, 2018дә 150дән артык урнаштырылган булса, быел 200гә якын шундый датчик Нурлатлылар өйләрен ут күздән саклар дип көтелә.